Калеп тапшыруы тәкъдим итә. Татар мәдәниятенә яшь буын иҗатчылар килде. Яңа исемнәр, яңа фикерләр, яңа караш. Яшь буын иҗатчылары белән якыннан таныш булыйк. Дәрт, максат, талпыну. Яңа буын иҗатчылар белән бер дулкында бул. Тәртиптә калеп, Калептә тәртип булсын. Иң көчле җыр илем турында, иң татлы җыр балам турында, иң моңлы җыр күңел турымда, иң серле хис нурлы күземдә, иң тәмле җыр татлы телемдә, җырланасы җырлар күңелдә, иң кирәкле сүзне җан көтә, иң теләкле сүзне җыр әйтә. Өй алдында өянекеләр, тупылар исән әле, үткәреп үзәкләренә, җилләрдә исәле. Беләм гомер буйларына, миңа догау кырлар, әнкәй кебек янкеләр, әткәй кебек тупылар. Беләм гомер буйларына, миңа догау кырлар, әнкәй кебек янкеләр, әткәй кебек тупылар. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, Тәртип радиосында калеп тапшыруы сезнең белән алдагы мизгилләрдә мин Миләүшә Резванова булырмын һәм бүгенге моңлы кунагыбыз Илнар Шәрәфетдинов һәм үзе белән ул әлбәттә үзе таныштырыр. Башладык. Хәерле кич мөхтәрәм радио тыңлаучылар, һәммәгезгә дә Башкортстан Республикасы Илеш районы Дөмәй авылыннан кайнар сәлам. Әлбәттә Татарстаннан Башкортстанга кайнар сәламнәребезне җибәрәбез. Рәхмәт ясын. Илнар, син үзең Башкортстаннан менә Казанга килгәнсең әле. Нинди юллар йөртә сине безгә таба? Төрле сәбәпләр була. Үзенең нинди шәхси эшләр буенча, иҗади эшләр буенча, һәм шул ук вакытта кунакта дисәм дә була. Барысы бер юлы. Казан яшьләре синең җырлаганыңны бик яраталар, дөресен генә әйткәндә. Инде әле кичә генә карап чыктым, бөтен булган видео язмаларыңны бик матур җырлыйсың, инструментларда да уйныйсың, сөйләп кит әле. Әлеге юнәлеш белән ничә яшеңдә инде шөгыльләнә башладың? Иң элек рәхмәтемне белдерәсем килә яхшы сүзләреңә. Сәнгатькә җырлауга килгәндә, монда иң элек әйтергә кирәк шул хакта мөхитнең тәрбияви көче бик зур. Һәм инде минем гаиләмдә әтием баянда уйный җырлый, әнием мәдәният йортында эшли, сәхнәдә, спектакльләрдә уйнады, бии, хәзер инде ул концертлар, тамашалар оештыра. Шулай ук инде минем ике таган абыем да җырчы, апам да сәхнәдә чыгышлар ясап биеп йөрде. Шуңа күрә шуннан башларга кирәк әлбәттә барысында. Сез гомумән бик сәнгатькә гашыйк гаилә димәк. Шулай дисәң дөрес булыр, шуннан да сәнгать безнең гаиләбездә мөһим урын алып тора. калеп тапшыруы. Артистларның барыбер тормышлары төрлечә бара, име гел җырлап кына икмәк табу җиңел түгел дип әйтсәк дөрес булыр. Ниндидер тагын уку юнәлеше буенча син кызыксындырган яклар бармы? Мин шул хакта әйтә алам, инде нинди белемгә ия булдым. Беренчесе ул сәнгать көллиятын тәмамладым. Аны хәзер күптән түгел Захир Исмәгыйлов исемендәге сәнгать институты тәмамланды. Бу Башкортстанда. Башкортстанда, Уфа каласында. Һәм инде шуннан тыш бар хокук белгече дипломы. Анысы да бар. Менә бит, ничек бөтенесенә вакытны җиткерәсең? Әлбәттә, бу инде ул укыган кеше үзе белә, никадәр аңа иҗтиһад, никадәр аңа тырышлык кирәк. Нинди кой вакыт бик тыгыз вакытлар булды, һәм инде уңайсыз вакытлар да булгандыр. Һәм инде шуңа карамастан мөмкин кадәр җайлаштырып, шуны уртак көч белән әлбәттә гаиләнең терәк таяныч булуы бу мәсьәләдә бик зур өлеш кертә. Аллага шөкер, эшләп чыктык. Миңа синең сәнгатең кызык, чөнки син җырлап кына калмыйсың, син ниндидер үзеңчә эзләнүләр алып барасың дисәң дә дөрес булыр. Чөнки мәсәлән социаль челтәрләрдә дә син җырга сәнгать итеп кенә карамыйсың, ничектер үз битләреңә, үз челтәрләреңә ничектер төрле юллар табасың, инде яшьләрне кызыксындыру чаралары табасың. Шундый соравым бар иде. Нинди музыкаль әсәрләр озак яши синеңчә? Иң элек безнең халкыбызга кагылган инде ул, оннан күп башка халыкларга да дип әйтсәң дөрес булыр. Ул халык җырлары, ул инде халык җырлары халкыбызның хазинәсе, һәм инде андагы байлык, андагы мәгънә ул бик зур. Әлбәттә, менә бөтенесе киләләр дә һәм менә халык җырлары, ретро җырлар дип әйтәләр инде, әйме? Шулай да алга атлыйбыз һәм
жыр халык күңелендә калып, классик әсәр дәрәҗәсенә менеп җитәр өчен нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Без әлбәттә әйтербез инде мәгънә дип, сүз мәгънәсе дип әйтербез, әйме? Монда әлбәттә мелодиядә, бәлки музыкада үзенең халыкка хас ниндидер сыйфатлар булырга тиеш һәм шулай ук бүгенге көн ритмларында куллану бәлки. Синеңчә, җыр гомумән музыкаль әсәр нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Ул күңелдә калсын өчен, классик әсәр дәрәҗәсенә җитер өчен. Менә син билгеләп үткән әйберләр барысы да әзерләп булса, нидер килеп чыгарга мөмкин. Башарга кирәк шуннан һәрбер тыңлаучы төрле музыка юнәлеше белән кызыксынырга мөмкин. Һәр дәвр кешесе төрле музыка белән кызыксына. Шуңа карамасан арасында бар шундый әсәрләр, алар менә шул еллар арасыннан үтеп әлегә кадәр безнең күңелебезгә кирип калган. Менә шуннан да ул җырга хас булган мәгънә, син әйткән сүзләр, көйгә хас булган аһәң, җыр бит инде ул ничек дип әйтим, хәзер әйтәм. Аны мантыйк рәвештә фикерләү белән генә тасвирлап бирү миңа калса ул урынсыз да булыр хәтта, чөнки ул безнең күңел халаты белән бәйле. Хәтта кайвакыт җырны ишетәсең, һәм ул шундук кирип калырга мөмкин. Сен аны хәтта үзеңдә шул вакытта аңлап бетмәскә дә мөмкин. Менә шулай дип әйтер идем мин. Син әйтеп үттең, җырга хас булган аһәң. Син әлеге сүзне, әлеге фикерне ничегрәк тасвирлап бирәсең икән, ничегрәк аңлатырсың икән? Аһәң дигәндә ул бит инде менә ничек дип әйтергә, аһәң дигәч. Тулысынча аңлатып бирергә дисең. Әйе. Ул инде кайбер төшенчәләрне менә кайвакыт сүзләрдә табып бетерелеп бетмәскә мөмкин аңлатырга. Әмма дә ләкин менә кайчан көй яңгырый, һәм аңарда ул көйдәге булган байлык, матурлык менә шул чагыла башлый һәм ул кеше аны туя, хәтта музыкага кагылмаган кеше дә үзе аша үткәреп аның тирәнлеген, аның шул байлыгын туярга мөмкин. Һәм туя да, чыннан да. Калеп тапшыруы. Дуслар, Тәртип радиосында калеп тапшыруы. Бүген бездә кунакта Илнар Шәрәфетдинов, яшь музыкант. Ул әлбәттә гитарада да шәп иттереп уйнап башлады бүгенге тапшыруыбызны. Шундый кызык фикер. Галимнәр карары буенча җыр хитка әйләнсен өчен жанрлар синтезы булырга тиеш. Мәсәлән, 7-8 ритмлы җырда лирик яңгырыш очраса, әлеге трекның популяр җырга әйләнү мөмкинлекләре арта. Син килешәсеңме әлеге фикер белән? Бу сүзләр урынсыз түгел. Мин инде галимнәргә калдырыйк бу фикерне. Әйе, бу сүзләр урынсыз булмас. Чыннан да бүгенге көндә һәркем ниндидер үзенчә кызыклы әйберләр ясарга тырыша, игътибарны җәлеп итәргә. Иң элек бит инде әлбәттә тыңлаучының, ягъни кешенең игътибарын җәлеп итү мөһим. Һәм бу бик зур мәсьәлә бүгенге көндә, иҗтимагый челтәрләр вакытында. Шуңа күрә бу сүздә мәгънә бар. Син үзең җырлар язмыйсыңмы? Юк, әлеге вакытта юк. Үзеңнең киләчәгеңне җыр белән бәйле иттереп күрәсеңме? Киләчәк хакында мин әйтер идем булай. Менә бүгенге Философ килгән безгә бүген. Әлбәттә, минем Аллага шөкер, мин яраткан шөгылем белән мәшгуль. Мин бала чактан ук менә шундый гаиләдә үстем, төрле бәйгеләрдә катнаштым, концертларда чыгыш ясадым. Шул юнәлештә белем алдым һәм инде җыр ул һөнәр генә түгел, ул күңел халаты дисәң дә дөрес булыр. Шуңа күрә минем өчен сәнгать җыр моң бик якын. Кызык, синең фәлсәфи фикерләреңне ишетү дөрестән дә, чөнки чыннан да син җырга һәм сәхнәгә һәм сәнгатькә гомумән уйлап карыйсың. Бу еш күренеш түгел. Мәсәлән, күбесе җырга, сәнгатькә ниндидер максат белән карыймы? Ул әлбәттә сәхнәгә чыгу, әлбәттә сине халык тануы. Синең шундый максатларың бармы? Үз-үзеңне таныту. Аңладым. Әлбәттә, һәр башкаручы, гомумән һәр кеше үзенең иҗады, ягъни кызыксынган эшенең нәтиҗәсе белән бүлешәсе килә. Аның бүлешеп, кешегә файда китерәсе килә, кешенең фикерен ишетәсе килә. Бу гадәти күренеш, бу мәсьәлә миңа да кызыклы. Һәм ләкин шуңа карамастан әйтер идем, җырчы кеше инде ул яланда җырлыймы, сәхнәдә җырлыймы, урманда җырлыймы, уранда җырлыймы, аның инде ул иң элек әйтүемчә күңел халаты һәм ул әлбәттә сәхнәдә чыгыш ясау, әлбәттә анысы да мөһим. Калеп тапшыруы. Рус телендә тщеславие дигән термин бар. Әйе. Әлеге термин һәрбер кешегә дә хасмы, әлеге сыйфат? Тәрҗемә итеп бирсәң иде шул сүзне? Үз-үзеңне ярату, үз-үзеңне башкалар янында өстенрәк иттереп күрү, үз-үзеңә булган игътибарны ярату. Бу бит һәрбер кешедә бар. Бар, әлбәттә, кемдәдер шактый күләмдә, кемдәдер киресенчә, әйе, гомумән үз-үзеңә ярату инде ул кирәкле дип әйтергә дә хаҗәт булыр. Чөнки син үз-үзеңне яратып, шул ук мөнәсәбәттә башкаларга карата булсаң, шул вакытта яхшы була.
Ягъни кайчан син башкаларга үзеңә теләгәнне телисең һәм башкаларга үзеңә кебек карыйсың. Әгәр дә үзеңә яратып карасаң, син башкаларга да шулай ук ихтирам һәм ярату белән карыйсың. Мәсәлән, Илнар җырламаса. Нәрсә, Илнар җырламас нәрсә? Нәрсә булыр иде? Монда сорап биргәннәре юк иде, мин бераз хәтта югалып калырга мөмкин. Менә уйлыйк әле. Нәрсә булыр иде икән? Фәлсәфи җавапларга. Фәлсәфи җавапларга хәзер әйтәм. Мин шуны әйтә алам. Мин инде Менә күз алдына китерик, менә син җырламыйсың. Мәсәлән, синең, белмим, төрле сәбәпләр буенча синең күңелең тартмый яки гитараң, мәсәлән, калды Башкортстанда, син Татарстанда яшисең бүгенге көндә һәм синең монда инструментларың да юк, алырга акчаң да юк. Һәм менә җырламыйсың, һәм менә көн-төн эшлисең, җырларга вакытың юк. Менә шул вакытта син ничегрәк үзеңне хис итәр идең, ничегрәк яшәр идең? Әлбәттә, ул мин уйлыйм, күпмедер чыдап буларга мөмкин, ләкин азмы-күпме вакыт үткәннән соң ул инде аңа сусау барлыкка килү бик ихтимал. Бик ихтимал. Синең өчен җырлау нәрсә белән тигез? Нәрсә белән тигез дип әйтик. Аны мин дөресен әйткәндә мондай фаразлар кылып йөрмим, нәрсә беләндер аны чагыштырып йөрмисең, ул бар. Син аны менә ничек бар, син аны тоясың, җырлыйсың, рәхәтен шул ук вакытта тоясың җырлаганда. Мин инде әйттем баягача, ул кабатта булыр, ул күңел халаты кебегрәк. Гомумән безнең халыкка ул бик хас сыйфат. Безнең халык инде ул җырлауны бик ярата. Безнең халык дисәң, син татар халкы. Татар халкын әйтәм, ләкин башкортларын да шунда кертергә мөмкин. Безнең чыннан да тугандаш халкыбызны без һәрвакыт җырмың белән бәйле, безнең өчен ул хас әйбер дип әйтер идем. Мин эмоциональ халат турында күбрәк, чөнки мәсәлән, кемдер үзенең менә җыелган негатив энергиясын дигәнме, елап чыгара, кемдер кычкыра, кемдер башкаларга бәлки индер, белмим, үч ала кемнәндер, ә кемдер җырлый. Син үзеңнең шундый негатив эмоцияларыңны чыгарасыңмы җыр аша? Җыр аша бик сирәктер. Мин инде әгәр дә андый хисләр була калса, тормышта төрле хәлләр була, әлбәттә төрле кайф була. Мин анысын инде шул спорт белән шөгыльләнгәндә чыгарып бетерәм. Син димәк әле спорт белән дә шөгыльләнеп өлгерәсең. Спорт белән шөгыльләнәм, мин урам гимнастикасы белән шөгыльләнәм. Янысы да бар. Музыкаль коралларга килгәндә ни өчен нәкъ менә гитараны сайларга булдың? Иң элек әйтергә кирәк шуны. Әти яшь вакытында гитарада шулай уйнаган, ул инде баянда иң элек уйнарга өйрәнгән һәм инде уку чорларында шулай гитара уйнап, җырлап йөргән. Һәм бер заман 16 яшьләрдә минем шундый теләгем барлыкка килде. Мин видеоязмаларга да юлыктым, интернет киңлекләрендә һәм күрдем. Һәм минем дә теләк барлыкка килде, шулай уйнарга өйрәнергә һәм бер юлы уйнап җырларга. Һәм бу минем омтылышны әтим искә алып, ул минем туган көнемә гитара бүләк итте. Менә бит. Әлбәттә аңа моның өчен бик зур рәхмәт, чөнки ул күреп, баланың омтылышын күреп, аңа тәргиш ясап җибәрде дисәң дә була. Калип тапшыруы. Дуслар, тәртип радиосында калип тапшыруы бүгенге кунагыбыз яшь музыкант җырчы Илнар Шәрәфетдинов. 2000 елларда гитара әле бик популяр иде, чөнки анда инде рок группалар барлыкка килүдән соң шундый юнәлеш иде лайма. Мәсәлән, без Виктор Цойны да искә алсак, 90-нчы еллар, 80-нчы еллар, әле 70-нчы елларда да инде башланган әлеге юнәлеш менә гитара, рок, белмидер тенденция әлеге коралга. Һәм инде бүгенге көндә гитараны без алай яш күрмибез, ул сирәгрәк очрый һәм 2000-нчы елларны без искә алсак, бөтен булган армейский җырлар дип уйлыйм. Ничектер урамда утырышып дуслар белән ничектер җыелып шулай гитарага җырлый беләсеңме, юкмы, анысы мөһим түгел. Иң мөһиме синең кулыңда гитара. Бүген инде гитара алай яш очрамый. Кораллар арасында мода дигән әйбернең әһәмияте бармы? Әйтүеңчә, менә 2000-нчы еллар, 80-нең ахырлары, 90-нчы еллар, әлбәттә әйтеп үткән башкаручылар, артистлар, алар бик популяр чоры. Уен коралларына килгәндә, мин ул хакта әйтә алмыйм, андый вакытта буламы, юкмы икәнлеген, чөнки ул инде кемгә нәрсә ошый дигәндә чын мәгънәсендә әйтсәң, монда инде сүз барадыр ни хакында, популяр музыка хакында, ягъни эстрада хакында киң күләмдә, юкмы? Юк, мин аның турында түгел. Бәлки анда да чагылышын күрәдер. Әйбәт, мәсәлән, кием үзгәреп тора көн сайын. Мәсәлән, музыка үзгәреп тора көн сайын. Мәсәлән, без телевизорны кабызсак, 80-нчы елларда, 90-нчы елларда һәм бүгенге көндәге программаларны карасак, алар бөтенләй аерылып торалар бер-берсеннән. Һәм менә музыкаль кораллар, алар нинди бар, шулай булып калалар. Ансы менә шул фикергә мин дә үзем барып җитеп килә идем. Чыннан да дәвр үзгәрә, мода үзгәрә, ләкин уен кораллары кала. Аларның яңгыраушы ниндидер стилистик яктан яңгыраушы үзгәрергә мөмкин, ләкин нигездә әлеге дә баягы шул бер үк уен коралы.
Башка инструментларда да уйныйсың? Уку чорында туры килде шулай ук фортепиано oyun коралын үзләштерергә. Тулысынча түгел, әмма дә ләкин әлбәттә ул булды. Һәм шулай ук әлеге вакытта мин баянда өйрәнеп киләм. Син ике телдә җырлыйсың бугай. Мин башкорт телендә җырлаганын ишеттем һәм татар телендә җырлаганын да ишеттем. Инглиз телендә дә җырлыйсың бит әле син. Анысы да бар, бар. Безнең инде теге уку чорында мин үзем дә телләр белән кызыксынам. Шуңа күрә, әгәр дә миңа әсәр ошаса, җыр ошаса, нинди телдә булуына карамастан, мин аны өйрәнеп башкарам һәм өйрәнәм. Бүген шундый клиповое мышление дигән тагын бер термин чыкты, әйме? Без бик тиз уйлыйбыз. Без озын видеоларны карарга безнең инде түземлек җитми. Бүгенге көндә дә җырны я кушымтасына җырлыйлар, я башыңына җырлыйлар. Син әлеге күренешкә ничек карыйсың? Чыннан да бүгенге көндә җәмгыятьтә шундый күренеш бик еш очрый. Ул хәтта видео җыртыңнадан гына түгел, көндәлектә менә бигрәк тә шәһәрдә дип әйтик. Мин үзем алдан булгач, бездә бераз икенче төрлерәк. Ә инде шәһәрдә барсы да ашыга, җәдвал буенча максатлар күп куелган, көн эчендә җитешергә кирәк. Һәм әлбәттә иҗтимагый челтәрләрдә ул чагыла, менә видео язмалар кыскарган саен кыскара озынлыгы видео язмаларның бар ул күренеш чыннан да. Бу синеңчә кызык күренешме, әллә инде безгә ничектер түземлегебезне җыеп, элекке форматка кайтыргамы? Мәсәлән, бер җырны, мәсәлән, ул 4 минут бара икән, аны тыңлап бетергә, башыннан алып ахырына кадәр. Минем үземә якынрак әлбәттә тулысынча тыңлап бетерү, тулысынча аңлау, тулысынча шул әсәргә кирип китү. Һәм шул вакытта инде син аны аңлап, аны үзең аша үткәреп үтә аласың дип уйлыйм мин. Ул игътибар төшенчәсе бик бүгенге көндә чыннан да мәсьәлә торган сайын игътибар чыннан да җитеп бетми, чөнки дөнья үзгәрә, ул күренеше бара ия. Калып тапшыруы. Тәртип радиосында калып тапшыру дуслар, бүген бездә кунакта Илнар Шәрәфетдинов. Син исеңдәме дигән җырны бик матур итеп башкарасың. Радио тыңлаучыларга да бүләк итсәң иде әлеге җырны. Исеңдәме иркәм таныштык без икәү, җылы яктан кошлар кайтканында, көннәр аяз иде, күңелдә яз иде, яшьлегебез чәчкә атканында. Яшьлегебез чәчкә атканында, көннәр аяз иде, күңелдә яз иде, яшьлегебез чәчкә атканында, яшьлегебез чәчкә атканында. Шәп! Инде мин Илнарга соңгы сорагым гына кала. Бүгенге көндә син нинди җырлар тыңлыйсың һәм синең өчен кем ул кумир? Нинди җырчыны, бәлки нинди сәнгать өлкәсендә эшләүче кешене, шәхесне син үзеңә үрнәк итеп күрәсең? Кумир дигәннән мин инде алай дип билгеләмәс идем. Әлбәттә башка мәшһүр җырчыларны, бу заманы артистларын тыңлап, аларда булган, ошаган ниндидер үрнәк булырда якларын искә алып үзеңә алырга була, әмма дә ләкин шуңа карамастан үзең булып кала алсаң, бүгенге көндә иң яхшысы шул булыр дип уйлыйм. Бар әлбәттә минем тыңлаган артистлар, ул башлап әйтик, Илһам Шакиров, Хайдар Бигичев, Әлфия Абзалова. Инде чит илләрнекенә күчсәк, монда Элвис Пресли, монда Том Джонс, шуннан бүгенге заманныкына килгәндә Джастин Бибер, шул артистларны әйтеп үтеп китер идем мин. Калып тапшыруы. Һәм инде без әлбәттә икенче өлешкә күчәбез тапшыруның. Алда булса кызыклы уеннар, безгә шундый моңлы кунак килгән икән, без аны җырлатабыз әле. Безнең уеныбыз җырлы сорау дип атала. Мин ниндидер тема бирәчәкмен, бәлки сиңа ниндидер сүз бирәчәкмен һәм син тиз генә шул темага, шул сүзгә җыр уйлап табып, исеңә төшереп, инде бер куплетын яки кушымтасын яки инде җырлап бирергә тиеш булачаксың безгә. Бу һәрбер сорауга шулай җырлап җавап Әйе, биргәнмен. монда 4 тема булачак. Яхшы, ярый. Менә инде 7 микән безнең, 7 микән? Монда телләр кысалары бармы, яисә без иреклеме бу мәсьәләдә? Ирекле, әлбәттә, әлбәттә.
Ярый, беренче темага күчәбез һәм булайрак яңгырый безнең сорау. Шәһәр исеме кергән җыр булырга тиеш. Җитезлек белән бик килеп чыкмасын дип күрәсең. Без әлеге теманы калдырып тора алабыз. Уфа юкәләре безнең хакталы яфрак яра сөйләрләр. Менә шулай дуслар, һәм инде икенче темага күчәбез. Бас яки утыр сүзләре булган җыр. Утыр әле яннарыма. Давам итеп җибәрә. Ял булыр җаннарыма. Нәкъ шулай. Шәп, башмак, аяк киеме, туфли сүзләре кергән җыр. Башмак, аяк киеме, Туфли. туфли. Уйлыйбыз, башны ватабыз шулай. Менә монысы авыр мәсьәлә. Бәлки ул бардыр да, никтер хәтерләмим ул хакта нинди җырлар җырлан. Спектакль бар менә башмак сүзе белән бәйле. Кайбер әсәрләрне ишетеп беләсең, җырламагач, Алайса монысын төшереп калдырабыз. төшереп калып тора. Калдырабыз, ләкин бәлки кайтырбыз әле. Бәлки кайтырбыз ая. Һәм инде соңгы бирем. Күз яки кулак яки борын сүзләре кергән җыр. Кайдагына үзең, күз нурым. Шәп, радио тыңлаучылар, бәлки инде аяк киеме кергән җырны сез безгә әйтеп бирерсез. Илнар әле уйлап бетермәде бугаймы? Никтер, әлбәттә алар бар, һәм мин беләм аларның барлыгын, ләкин башыма берсе дә Шулай тизенә килми кирәк шартаймы? Менә күз хакында әйткәч килде, менә аяк киеме хакында килми. Ярый, уйлап йөрерсең әле шулай тапшырудан соң. Менә җырлыйсы калган дип. Һәм шулай була да ул сынына чыккач, шундук хасил була. Шуның белән инде икенче өлештә тамам радио тыңлаучыларга нинди теләкләр әйтерсең? Иң элек әйтәсем килә, безне тыңлаган һәр кешегә иң элек ныклы саулык, сәламәтлек һәм аларның һәр көнендә бәхет, шатлык төшенчәсе фақат арта барсын иде. Менә шундый җылы теләкләр һәм инде Илнарның иҗаты белән кызыксыныгыз, аны табыгыз, эзләгез, җырларын тыңлагыз. Тәртиптә калып, калыптә тәртип булсын. Сау булыгыз. Кабат төшеришкәнгә тиклем, рәхмәт бу әңгәмә өчен, мин бик шат булдым. Исән сау. Яратырга килдек без бу җиргә, яратмаган йөрәк яналмай. Яратмаган йөрәк түгел, яналмаган йөрәк кирәк түгел. Яратмыйча безгә ярамай. Яратыгыз туган илебезне, яратыгыз туган телебезне, бернигә дә карамай. Мәхәббәтсез яшәү ярамай, бернигә дә карамай. Мәхәббәтсез яшәү ярамай, мәхәббәтсез яшәү ярамай.